Чираттагы котлау хатын без зур Ширкли авылыннан алдык. Бүген үзенең матур туган көнен әлеге авылда гомер кичерүче милләттәшебез Бирюкова Фатыма Яхия кызы каршылый. Аны бу күркәм гомер бәйрәме белән ихластан Мавлютовлар гаиләсе. Кызы Хава, кияве Айса, оныклары Үмәр, Усман, тормыш иптәше Раилә, оныкчалары Сәлимә һәм Кәмилә, кодалары Фәрит Амирович һәм Наҗия Абдулкадировна бала оныклары белән котлыйлар. Гомер бәйрәмнәрен терлене каршылыйбыз. Менә әни дигән газиз кешеләрнең туган көннәре иң изге бәйрәмнәрнең берседер. Чөнки әни кеше ул сиңа гомер бүләк итеп, меңләгән әрнүләр аркылы бу дөньяга тудыра. Шуңа күрә бүген аеруча иң җылы теләкләрне аңа язасыбыз килә. Әниебез, әтиебез Кәрим белән бу тормышта матур гомер итәләр. Балаларын иркәләп үстереп, аларга күркәм балачак, иң кадерле, кыйммәтле бүләк, матур тәрбия бирделәр. Аларның кушылуларына да Алла бирсә 28 гыйнварда 49 ел тулачак. Бу бит үзе ярты гасыр. Иң улы бәхетләре булган 4 оныклары, 2 оныкчалары бар инде. Тормышлары шөкер, уңды. Алар 2 дөньяны да тигез күреп, Хак Тәгалә кушкан юлдан да матур атлап киләләр. Шөкер Алла, хаш кылырга да язды аларга, кабыллардан гына булсын иде әлеге изге гамәлләре. Газиз әнием алдында без мең бурычлы. Төннәрен йокламыйча әткәебез белән безне үстерделәр. Көннәрен гел безне кайгыртып, безнең хакта уйлап яшәделәр. Бүген дә ул, балаларым дип, ахталып, янып яши. Сөекле безнең. Нинди генә теләкләр эзләсәк тә, без беләбез. Алар синең өчен бик аз булыр. Чөнки син галәмнең иң изге затларына лаек кеше. Түбән генә башыбызны иеп, рәхмәтләр укыйбыз. Озак яшә. Син булганда безнең туган өебездә утлар яныр. Капкалары ачык булып, безне һаман бала итеп хис итәргә мөмкинлек булыр. Әни диеп дәшү үзе бәхет. Кабат-кабат телгә аламын. Шушы сүзне әйткән вакытларда мин һаман да сабый каламын. Я бер Аллам, озак дәшим шулай. Син кызганма аңа гомерне. Ул яшәсә, без дә яшәрбез бит. Төшермичә кәеф, күңелне. Әникаем, синең туган көнең, бәйрәм итик аны бергәләп. Каршы алыгәле насыйп булган 80, 90, хәтта 100гәләп. Яулыгын салып иңенә юлга чыккан әнкәем. Беләбез, балалар килүен көтәдер күңелкәең. Шуңа озак уйламыйча кияү рульга утырды. Сиңа диеп күчтәнәчләр сумкасына тутырды. Иң олы күчтәнәчебез безнең ихлас теләкләр. Күп булыр туган көнеңә әнкәй гади бүләкләр. Бездән бүләк хөрмәт итү. Бел, сине нык сөябез. Әзрак башың авыртса да янып, пешеп көябез. Котлы булсын, матур булсын синең гомер бәйрәмең. Ал бездән, ихлас күңелдән, җылы теләк бәйләмен. Кадерле Фатыма Яхиевна, балаларыгызның иң изге теләкләренә чын күңелдән кушылабыз һәм бүләккә матур җыр юллыйбыз. Яулыкларын бәйләп алган, йөгергәлә баш су әзерли. Нинди рәхәт әни барда иде, нинди матур безнең үскән ил. Заты Алла, әни заты Алла, ишек төпләрендә кул булган. Мин дә китәм түзә сагынып, абат кайтасыларны уйла. Заты Алла, әни заты Алла, ишек төпләрендә
түзә сағынып, қабат қайтасыларыны ойлап. Біз қайтулар ұлы бәйрәм кебек, біз китуләр сағыш әліге. Әллә нинди йортылар күрдек инде, күңел тарта хаман шул өйгә. Заты қала, әни заты қала, ишек төпләрендә кул булган. Мин дә китәм түзә сагынып, қабат қайтасыларыны уйлап. Заты қала, әни заты қала, ишек төпләрендә кул булган. Мин дә китәм түзә сагынып, қабат қайтасыларыны уйлап. Балаларың көтә үз тормышын, оныкларың бирә ямбегә. Аларның да сак еллары кайтыр, килер җире булсын әнигә. Заты кала, әни заты кала, ишек төпләрендә кул булган. Мин дә китәм түзә сагынып, қабат қайтасыларыны уйлап. Заты кала, әни заты кала, ишек төпләрендә кул булган. Мин дә китәм түзә сагынып, қабат қайтасыларыны уйлап. Заты кала, әни заты кала, ишек төпләрендә кул булган. Мин дә китәм түзә сагынып, қабат кайтасыларыны уйлап. Заты кала, әни заты кала, ишек төпләрендә кул булган. Мин дә китәм түзә сагынып, қабат қайтасыларыны уйлап. Мин дә китәм түзә сагынып, қабат қайтасыларыны уйлап. Қабат қайтасыларыны уйлап. Қабат қайтасыларыны уйлап.